Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Матур уйниятләр белән яңа көнне каршылык. Тапшырыбызның иҗат төркеме һәм мин Айзилә Батырханова һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Татарстан дәүләт телевидениесе телләр комиссиясе ярдәмендә шагыйрь Мөдәррис Әгъләмов иҗаты турында фильм әзерләде. Тапшырыбызның бүгенге чыгарылышында сезгә, хөрмәтле телевизор караучылар, әлеге фильмны карарга тәкъдим итәбез. Үзең, үз теләгең белән, үз тамгаңны киртләгән, тукталып калмаска тиеш. Халкың тапшырган каләм. Үз сукмагың, үзең салдың, беркем көчләп кертмәгән. Карасы бетсә, каның бар. Халкың тапшырган каләм. Җырны шикләмәгән вакыт, ә гомерне шикләгән. Рәнҗеп туктамасын сиңа. Халкың тапшырган каләм. Мөдәррис Әгъләм. Шигырь ничек башлана? Кайчан, кайдан, ничек, нинди кудрәт белән индерелә ул адәм баласына? Булай булды дисәм, мактану дип кабул итәрләр кебек. Юк, алай булмады дисәм, чын барлыкка хилафлык китерер идем. Бу дөньялыкта мин төрле мәгънәсез вә мәгънәле гамәлләр кылдым. Шуларның минем өчен иң җаваплысы татар шигъриятенә bir өлеш кертмәк ниятем иде. Мөдәррис Әгъләмов 20 гасырның 2нче яртысы, 21 гасыр башы татар поэзиясе үсешенә зур өлеш керткән шагыйрь. Ул татар поэзиясен сүз-сүрәт, фикер, фәлсәфә ягыннан байыта һәм үз артыннан тулы бер мәктәп калдыра. Бу нәрсәдән гыйбарәт? Беренчедән 60-нчы еллардагы шәкли мавыгулар, кыска шигырьләр, Көнбатыштан ингән сүрәтләү алымнар белән мавыгулар ничектер шуны арткара китеп, халык иҗатына, халык ышануына игътибар итте. Һәм бигрәк тә менә шул Тукай иҗатына, аннан килгән башка зуррак шагыйрьләргә, Хәсән Туфан иҗатына бурылыш сизелде һәм моның бурылышның башында, алгы рәтләрнең берсендә әлбәттә Мөдәррис Әгъләм иде. Тормыш безне сыный адым сайын. Судан ала, сала утына, яктылыкны күргән көннән алып, ул сынарга безне тотына. Мин 46 елның 13 октябрында Зәй районы 5 Субаш авылында колхозчы гаиләсендә туганмын. Балачакта ук әти-әнием бу дөньядан китеп барды. Мин Рәсима апа тәрбиясендә үстем. 1965 елда Казанга килдем. Университетның татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга кердем. Тик укуны үзәргә мәҗбүр булдым. 74 елдан башлап фәкать шигърияткә бирелдем. Мин Мөдәррис Әгъләм белән, Мөдәррис Әгъләметдинов белән ул вакыттан фамилиясе шулай иде, 15 яшьтән бирле таныш. Мин вакытта Түбән Камада орта мәктәптә укыйдым. Мөдәррис Зәй районында Түбән 5 орта мәктәбендә укыйды. Һәм ул елларда Чаллы каласында бик тә атаклы әдәби берләшмә бар иде.
газета каршында. Һәм мине Түбән Камадан мөдәррисне Түбән 5 мәктәбеннән һәр ай сайын шул әдәби берләшмәгә чакыралар иде. Чөнки без шигырьләр яза идек. Безнең шигырьләребез инде вакытта район газетасында басыла иде. Һәм бу әдәби берләшмә шул хәтле кызыклы иде ул. Анда ай сайын Казаннан иң күренекле, иң олпат шагыйрьләр килә иде. Алар безнең шигырьләребезне укыйлар иде. Аннан соң Казанга алып китеп Казанда газета журналларда бастыралар иде. Һәм шулай чарлана бер заманны без мәктәпне тәмамладык һәм без Казанга, Казан дәүләт университетына укырга барырга ният иттек. Biz yüzəbiz. Dünya bizə bişik. Yox, ol kimə? Biz barabız işib. Kişi icad etken motorluqlar bizning bilan bara tirbəlişib. Bizdən sında birgə barışaqmı? Bu teatr məngi qalaşaqmı? Bugünkü kişə qabatlanacaqmı? Qabatlanacaqmı bu kişə? Ulə almayım şunu bilmişə. Билгеле булганча 1960-80 еллар татар поэзиясендә үзенең күңелендә җәмгыятькә бәя биреп тә, андагы хаксызлыкны күреп тә, турыдан-туры әйтә алмаган шул сәбәпле үз ичендә каршылыкта яшәгән лирик герой билгели. Бу чорда иҗат ителгән аерым шигырьләрне ярсу холыклы, вулкан кебек атылып чыккан максималист лирик герой үз иченә ала. Әмма Мөдәррис Әгъләмовның лирик герое буларның берсен дә кабатламый. Аның лирик герое тормыш авырлыгын аңлап, аны укучыга җиткерүче. Бу үз буыны язмышы өчен үзен җаваплы тойган. Һәм ил язмышы өчен, милләт язмышы, халык язмышы өчен үзен җаваплы тойган лирик герой. Һәм менә шушы лирик герой Мөдәррис Әгъләмовның фикерләрен татар укучысына ирештерә. Тыйылып торган шишмәләр күп иде. Рәхмәт заман. Ачтың, киңәйттең. Калганнары миннән соңгыларның әйтер сүзен көтә. Мин әйттем. Еламаска өйрәтүең белән шигырь язарга да өйрәттең. Рәхмәт, язмыш. Илгә һәм халыкка әйтер сүзле иттең. Мин әйттем. Кыска гына шагыйрь ул, ләкин шундый кыска гына булса да, аңадан ниндидер шигъри вулкан бәреп тора иде. Ул гаҗәеп дәрәҗәдә шигырьне шул кадәр куеп куя белә иде ул, әйтмә, куеп куя иде. Әйбәт. Аннан фақат осталыкка өйрәнеп кенә була. Мин, мәсәлән, аны Мөдәррис Әгъләмовны дәүшәнчекендә өстәл янына утырып шигырь яздым икән дип бик тәкъшикләнәм. Ихтимал язмагандыр. Ул башта күңелендә язып бетергәч кенә кадәр üstel yanına barıp, яки тизine koyup yazgandır. Мөдәррис Әгъләмов татар поэзиясе өчен гадәти булмаган, моңа кадәр башка әдипләр мөрәҗәгать итмәгән образларны символ итеп күтәрә. Аның алып килгән яңалыгы менә шул була. Мисал өчен Нәсел, Сабан, Туй тәрәзә кебек образлар Мөдәррис Әгъләмовның шигырьләрендә символ статусына, символ дәрәҗәсенә күтәрелә. Һәм алар аша Мөдәррис Әгъләмов татар укучысына үзе турыдан-туры әйтә алмаган фикерне җиткерә. Сөлгеләр тотыла. Һәр авыл батырын күзәтә билгеле. Мәйдан күк кысыла йөрәкләр. Бирмә билеңне. Бирмә. Дошманнар таптаса җиреңне сорамый. Син батыр идеңме? Мәйдан күк кысыла бар халык. Бирмә илеңне. Бирмә.
бирмә илеңне, бирмә билеңне гыйбарәсен уйнату аша, менә бер генә сүзне уйната, илеңне һәм билеңне сүзләрен генә. Ләкин шушы сүзләрне уйнату аша ул Сабан туйның үзәген тәшкил иткән татар көрәшен милләт язмышы өчен көрәш буларак тәкъдим итә. Мәдәрис еш кына шушында утырып яза иде. Монда бер журнал өстәле кичкенә генә, шул журнал өстәленә утырып яза иде дә, мин аның янына килә идем. Шуннан соң булды бу дип тора иде. Кайчаганда мин аның урынына утырып яза идем. Аның белән яшәгән һәрбер көнне тарих итеп сөйләрдек менә. Байлык, җан байлыгы дигән әйбер шул була торгандыр инде. Мин мәсәлән үземнең аның белән үткән 2006 елга кадәр 90 елдан башлап 2006 елның ноябрь 24 ноябрьне кадәр яшәү гомерен ошып яшәдем. Җирдән аягым җиргә тимичә. Нинди акча байлык булсын да, нинди акча бәхет булсын. Бәхет ул фақат бер-береңне аңлап, бер-береңә ярдәмләшеп, бер-береңнең хыялына хилафлык итмичә, зыян итмичә иҗат итәргә мөмкинлек бирү. Ркай Зайдулла бер шигырендә чын шагыйрь шигырьгә әйләнә ди. Менә шунда ул 4 шәхесне ала. Беренчесе Тукай, аның газап күреп үсүе. Икенчесе үзенең яшәү өчен баш белән, халык өчен башы белән түләгән Муса Җәлилне искә төшерә. Һәм өченчесе Сәргендән башы чыкмаган Хәсән Туфанны һәм менә инде дәрвиш шагыйрь Мәдәрис Әгъләйне искә төшерә. Менә бу чыннан да 4 шәхесне атау, минемчә чыннан да дөрес ул. Тукай, Җәлил, Хәсән Туфан һәм Мәдәрис. Инде безнең бөтен татар шигърияте монда да күз алдына килеп баса. Кыш күле тагын килдек сиңа, яшьлек изләп килдек, ә синдә күзне камаштырган ап-ак киңлек, ак каеннар күләгәсендә. Без бүген бик озак еллар Мәдәрис Әгъләм яшәгән Аккыш күлендә. Ул бик яраткан, атап, багышлап шигырьләр язган каеннар, ак каеннар күләгәсендә. Ул шушында бик узак еллар яшәп иҗат итте һәм без бергә аралаштык, сөйләштек, бәхәсләштек. Гомумән шактый еллар бергә узды. Без аны яратып, шагыйребез Мәдәрис Әгъләмне Әкә дип атый идек. Ул яшьләрне бик ярата иде һәм шуңа җавап итеп, без аның үзендә бик хөрмәт итә идек. Ул Аккыш күлендә тәмен белеп, урманның, табигатьнең әле менә монда янәшәдә генә күл бар, тирән күл. Шул күлнең тәмен белеп яшәде. Аккыш күле Мәдәрис өчен монда урманы, күлләре, табигате матурлыгы гына кадерле булмагандыр дип уйлыйм. Чөнки монда Хәсән Туфан яшәгән заманында, Сибгат Хәкимнәр яшәгән, Гомәр Бәшировлар, Нәби Дәүдиләр, ул шулар белән аралашып яшәгән яшь малайны Хәсән Туфан, Сибгат Хәким якын итеп кабул иткәннәр. 1969 елда язылган Дәште аңа бер юлаучы, Ушак урыннары кебек шигырьләрендә ул милли проблемаларны кискенрәк калкытып чыга башлый. Мисал өчен Ушак урыны образы ул инде татарның фаҗигале үткәнен бәяләүгә юнәлде. 60-70 еллар шигендә
milli мәсьәләләрне күтәреп чыгу һәм татар язмышы хакында фикер әйтү ул инде Мөдәррис Әгъләмовның талантлы каләм иясе генә түгел, гражданин үз милләте алдында җаваплы шәхес булуында һәм шул ук вакытта хөр, азат фикерле шәхес булуында раслап килә. 1967 елда язылган «Еракка китеп кара» шигырендә ул татар халкының язмышы мәсьәләсен күтәреп чыга. Һәм үз язмышыңны, үз мәсләгеңне еракка китеп кара бәяләү генә отышлы дигән фикерне җиткерә. Бу яктагы көннәремнең соңгысы җитеп бара. Кемдер дәшә кебек миңа. Еракка китеп карасын. Еракка китеп кара. Үз халкыңның киләчәген, үткәнен, бүгенгесен, кайгысының, шатлыгының, зурлыгының белер өчен еракка китеп карасын. Еракка китеп кара. Мөдәррис Әгъләм барыбер шул татар халкының киләчәгенә ышанып яшәде. Чөнки ул булай ди. Татар халкының үз дәүләте, үз китабы булыр. Ник булмасын, булгач үз теле ди. Менә шул вакытта ук менә шул телнең иң әһәмиятле халыкны саклый торган бер үзенчәлек икән әйткән. Чөнки теле булмаса халыкның дәүләте дә була алмый. Акчага сугылмаган тел ул дәүләт теле түгел. Конфет пряник алырга йөгергән бала чага акчага сугылган сүзне хәрефләп танып ала. Нәкъ шулай белеп үсә ул туган телнең бар тәмен. Ни нәрсә бер тиендерә, ни нәрсә бер тәңкәлек. Әткәм әнкәмнең теленнән назлы моң ташып тора. Ул дәүләт теле дә булса, бер башка ашып тора. Бүген инде без ныклап әйтә алабыз. Мөдәррис Әгъләмов татар поэзиясендә дә, тормышта да үзен таба. Үзеннән соң искиткеч матур, бай, тирән эчтәлекле иҗат һәм шигъри мәктәп калдырып китә. Бу чыннан да Мөдәррис Әгъләмовның татар поэзиясендә зур, олы шагыйрь булуы хакында сөйли. Җырлы көннәрем бу. Ак кагазгә бер юл яза алмаган хәлемдә сызлап җырлар зиңләп тора. Оеп калган бәдәннәремдә. Бер тәртипсез хәлдә язмаларым сибелеп яткан өстәл өстенә шигырьләрдә урын дәгъва итеп күпреп торган муллык көз керә. Җырлы көннәрем бу. Ак кагазгә бер юл язылмаган мәлемдә әнә шуны уйлап җырлар зиңли. Көзне сизгән бәдәннәремдә.
Бүгінге шылар иде тапшырыбызның ижат төркеме һәм мин Айзилә Батырханова сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.